أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هم لا رزقنا الله سبحانه وتعالى سلام لا رحمة لا رحمة بركة لا بصن الله تعالى خير للطمشرا نصيب بصن مال الله رزقه بال الله رزقه بركة بيرسن قلقان عمر بدن إسلام دين دبلو نصيب قلب بدن يدان الله تعالى رزقنا إيرشب آخرتدا ده الله تعالى وغدايت كان جنات لرجع الله تعالى رحمة لا بلن رزقه بلن إيرشب لر نصيب بصن بز من أود كان هذا خاتم قدر كلمة دين ده بز إيرلر өтті қысқа шағын айтып кетеменді, ол ахирет күнна иман, иман бағаналарының бірсін қорап кеттік біз. Хәмінді Аллах Субханы тағыр айта, Құр'ан-ы Кәрімді, Әғуді Билла мен үшлай рәжейм, Фәкейфі тәтті қуына ин кәфәрдім яумен яч ғалул вилдан шиба. Ик ішлер ахирет ғазамынан іші құтыларсыз, қиямет күннің қаттылығы күнақсыз сабы балаларының шешлерін ағартыр. Мен бүгін қысқа шағына нетіп кетем, айтып кетем шынайларын. Хәм енді ахирет күнне иман, ол ахирет күнне ұшану, ол Құр'анда хәм хадистерді аң тұрда нешек зекер етілген, хәм мәнерсенің хақ болуына ұшану. Ол енді ахирет күнне ұшану, ақыл білен, хәм хис тұйғылар білен, дәлелләне. Хис тұйғылар білен дәлелләнгені Құр'анда айтылады. Яғни кішіге, кішілікке, кішілерге Аллах Таала менә бу кешелекнең Адам галәйһиссәламнан алып бүгенге көнгә кадәр, бүгенге чорга кадәр булган кешелеккә төрле вакыйгалар белән китерелә һәм Коръанда шул 6 вакыйга әйтелә. Аның беренчесе, берсе Муса галәйһиссәламның тур тавына Аллаһдан Таурат алырга барганда үзе белән 70 кешене алып баруы һәм инде Аллаһ Таала шушы 70 кешене үтерә һәм терелтә. Һәм инде икенчесе бір авылда Шуба шире була, һәм шуша авылдан чыккан кешеләрне, меңләгән кешеләрне бөтенесендә үтерә, һәм бөтенесендә терелтә. Һәм шулай ук Муса галәйһиссәләм вакытында бер кешене үтерәләр, һәм инде шушы халык килеп Муса галәйһиссәләмнән сорый, безгә кем үтергән әйтеп бир дип Муса галәйһиссәләм инде әйтә, сыерның бер агзасы белән сугыгыз, шул үлгән кешегә дип сыерның койрыгы белән сугалар, ул кеше терелә, тора һәм кем үтергәнен әйтә. Һәм инде яңадан Құттус шәһәрендә инде бер халык үлеп беткән була, залим халык дип әйтте инде. Шуннан Гузари галәйһиссәләм үткәндә, ул инде Аллаһ субхана тәаләдән сүрәй дип әйтсәк тә була инде, Аллаһ буларны ничек тергесен дип инде гаҗәпләнә, һәм аның инде иманы ныгысын өчен Аллаһ Тәгалә Гузари галәйһиссәләмнең үзен үтерә һәм 100 елдан терелтә. Пәйгамбәр Гузайр галәйһиссәләм 100 елдан терелә, һәм инде шушы үзенең халкына шушы хәлләрне җиткерә. Һәм инде яңадан Ибраһим галәйһиссәләм мисалы белән Аллаһ Таала Ибраһим галәйһиссәләмгә әйтә: "Дүрт кошны ал, аны бүлгәлә, дүрт нигә кисәкләргә, һәм инде берәр кисәген төрле тауларга ташла, һәм инде алар синең яңга йөгереп килерләр" дип, шушы үлгән кошларның йөгереп килүләре белән дәлилләнә. Һәм шулай ук инде Кахаб сүрәсе, менә аста әйткәнем, янда видео тасмалар да бар, әйбәт кенә. Моның турында инде егетләрне, Кахаб егетләрен дип әйтик инде, үтерә, анда ниләрендә инде аларга жаза бирергә маташкан вакытларында 300 ел тау тишегендә торалар, тау тишегендә терелеп чыгалар, халык белән аралашалар, һәм кире тау тишегенә кереп китәләр. Менә шу вакыйгалар белән Аллаһ Таала күрсәтә. Һәм инде яңадан шушы ахирет көненә ышану, ул була инде акыл белән. Һәм инде без менә күпләр инде менә динсезләр әйтәләр, ничек инде үлеп пешереп беткәннән соң Аллаһ Таала терелтер дип. Чынлап та инде беренче тапкыр ясауы авыр. Нәрсә генә ясасак та, менә без адам баласы буларак инде нидер эшлибез. Беренче әйберне ясау авыр. Икенчесен ясау битендә авыр түгел. Һәм безне кеше иттереп Аллаһ Таала инде халык кылган икән, ясаган икән дип әйтик инде. Һәм инде ул икенче тапкыр тергезүендә аңарга бит инде бер проблема да юк уйлап караган кешегә. Һәм менә кыш карагыз, җирне казып карагыз, туң, аннан карагыз, бер урлык, бер кисәк, бер нәрсә тапмыйсыз. Шүлдә булсын, ярый монда кыш көне, кыш дип әйтик, шүлдә. Көн кызуында ком, комнан башка бер әйбер дә юк. Яңгыр ява, ям яшел бөтен шүл, чәчәк ата, ям яшел генә түгел,
кызыллы сорлы оклы чечек менен да ниди чечек болууна карап мында да кар эри кара жем жешил ничек табигат жешере һәм шул шәһәрләр белән инде Аллаһ субхана тәала безгә ахирәт көннең барлыгын аңлата һәм инде Коръәни Кәримдә безгә кисәтә һәм без бүген карап китәрбез инде шул ахирәткә хәзерләнүне Аллаһ субхана тәала әйтә أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنك ميت وإنهم ميتون إي محمد عليه السلام سين دا أولوشي أولار دا أولوشيلر بز قايسыбызга قايشан өлүм киләчәген дә قايشан тормышыбызның бетәчәген дә белмибез безнең тормышыбыз шикләнгән кайда һәм قايشан өлүм киләчәге билгеләнгән күпме генә тормышыбызны сакларга озынайтырга тырышсак та билгеләнгән шикне уза алмыйбыз чөнки Менә бу бүген бу темны карыйбыз, кешенең үлеме белән аның ахирәте килә. Үлеме белән, үлем белән җан тәннән аерыла һәм без инде бу тормышта түгел. Уже кешенең җаны барзакта саклана шуңа күрә без инде киләсе ниләрдә вакытларда карап китәрбез. Кешенең үлгән мизгелен ничек иттереп һәм үлгәннән соң кабер газапларын карарбыз. Үлгәннән соң тормышын карарбыз. Кыямәт көненең ничек барганын карарбыз һәм җәннәт җәһәннәмне карап китәрбез. Булар инде менә шу ахирәт көненә бәйле мәсьәләләрне без карап китәбез якынларда. Һәм инде тәкъдиргә иман белән менә шу иман багыналарын да карап бетерәбез. Һәм без яшибез, менә күреп торабыз. Көнне төн, төнне көн алыстыра табигат үзгәрә, әйтеп киткәнчә кыш килә, җәй килә. Һәм инде һәр сәгатьне, һәр мизгелне без туябыз. Без шулай ук кешенең тууын, яшәвен һәм үлүен дә күрәбез. Менә без күреп торабыз, беркем дә мәңгелек түгел. Әмма нигәдер күпләр үзен мәңгегә килгән иттереп хис итәләр. Һәм инде бөтен проблема шушы килеп, шуннан килеп чыга, кеше үзенең үләчәген аңламый. Үләчәген аңласа, ул бәләкәй генә уйлап карар иде тегеннән. Тирләм тирелмин дисә дә, хит нәрсә мине тиргезерләр, тиргезмәсләр дисә дә, үлеме турында уйласа, бу дөньяның вакытлыча гына икән аңлар иде. Һәм инде менә шу без күрә торган нәрсәләр, алар безнең күз алдыбызда баралар. Әмма без үлеп кенә калмаячакбыз, бу тормыш бөтенләй белән бетәчәк. Безнең үлем белән без генә бетмәячәкбез. Ә менә бу бөтен җир шары, бөтен нәрсәләр, бөтенесе бетәчәк. Аллаһ Таала мәхлуқларыннан бер әйбердә калмаячак. Һәм шуннан соң ошы кырые һәм башы ахыры булмаган мәңгелек көтә адам баласын. Аллаһ Таала әйтә, һәм инде Муса галәйһиссәләм вакытында Фиргаун янында иманын яшереп йөргән мөэмин әйтте. Йә кауми иннама хазихил хаятуд дунья матау ва иннал ахирата хия дарул карар. И кавмым, бу дөнья тиз бетәчәк, бик аз нәрсәдер. Әмма ахират исә мәңгегә бетми торган карарланачак яхшы урындыр. Акылы бар кеше бу дөньяга алданмый, аңа таянмый һәм ахиратны да булмас дип уйламый. Ул дөньяда ахиратта файдасы була торган орлык чәчә. Пәйгамбәрләр һәм аларның дәвамчылары кешеләргә шушы хакыйкатьне җиткезүчеләр. Иншалла без инде шу пәйгамбәр, без Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям дәвамчылары дип өмид итик. Аллаһ Таала шулай насип кылсын, динен таратыйк, ирештерик, үзебезне беренче чиратта үзебезнең балаларга, гаиләгә, нәселебезгә, аннары инде калганнарга да шулай ук инде бездән бер үрнәк булсын. Ган Габдиллаһ ибни Гумәр радиллаһу ганһума кала ахаза расулуллаһи саллаллаһу алейһи ва саллям би манкиби факала кун фид дунья каанка гарибун ау габиру сабилин. وكان ابن غمار يقول إذا أمسيت فلا تنظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنظر المساء وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك عبد الله بن غمار رضي الله عنه ماذا رأيت قلنا بر وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم من إن باشمنا تطهم سين بودن يضا شيت كشهم مصافر كبك يشأدي ذا Ибн Гумар радиллаһу анһу исә үзе еш кына кишен иртәнне күрергә исәп тотма, ә иртән кишне күрергә исәп тотма. Үз сәламәтлегеңнән үз авыруың өчен кирәк булган нәрсәләрне ал. Үз тормышыңнан үз үлемең өчен кирәк булган нәрсәләрне ал дип әйтә торган булган. Мөэмин бу дөньяда шит кеше яисә мусафир. Шуның өчен ул дөньяга таянмый,
аның зиннәтләренә, байлыкларына алданмый, ул аларга бәйле түгел, һәм ул алар өчен көч түкми. Чөнки ул фәкать вакытлыча гына торучы һәм күчеп китү өчен хәзерләнә. Ул күңеле белән үзенең ватанынан, гаиләсеннән аерылган кеше булып кала. Ул шунда омтыла. Ягъни безнең атабыз Адам белән анабыз Хава җәннәттән чыгарылган, ул безнең төп ватаныбыз һәм мөэмин кеше чынлап та шушы төп ватаны булган җәннәткә омтыла. Бу дөнья, ул бу дөньяда артык ләззәт, байлык белән шөгыльләнми, бәлки үз өенә, ягъни җәннәткә кайту өчен гаилә, балалар, дуслар хәзерли. Шуның өчен ул җәннәттә бергә булырдайлар белән дуслаша, шәригатьне өйрәнә, үти, гаиләсенә башкаларга өйрәтә. Аның өчен ахирәт бу дөньядан кадерлерәк. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәмә мәтәгул хаяти дөнья фил ахирәти илля калилә". Бит ахирәт нәрсәләре янында дөнья нәрсәләре бик аз нәрсәдер. Һәм инде беренче сахаба мусульманнар, сахабалар әлбәттә шулай булганнар, алар бу дөнья өчен бер әйбер әзерләмәгәннәр, бу дөнья өчен кайгырмаганнар, алар дин таратканнар, дин ирештергәннәр, шуңарга күрә бөтен дөнья аларның аяк астында калган. Байлык өчен дә йөзгәннәр, туйганчы ашарга курыкканнар, кыйммәтле әйберләр киергә курыкканнар, Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәсе бар дип. Ә инде бөтен нәрсә аларга ирешкән. Ә бүген көндә әгәр дә чагыштырып карасак, кеше нәрсәгәдер омтыла, әмма бер нәрсәгә дә ирешми. Ашый, ул канагат түгел, кия, ул канагат түгел. Әл-Хәсән әл-Басри әйтә, мин бу дөньяның кимсетүләреннән курыкмый, һәм аның дәрәҗәсе өчен көрәшми торган чит ил кешесе кебек. Аның үз мәнфәгате кешеләрнең үз мәнфәгатьләре. Ибн Рәҗәб әйтте, Аллаһ Тәгалә Адам галәйһиссәламны халык кылды, һәм аны хатыны белән җәннәткә урнаштырды. Ә аннары аларны җәннәтне ташлап китәргә мәҗбүр итте. Әмма аларга һәм аларның нәселеннән булган туры юлдан баручыларга кире кайтырга вәгъдә бирелде. Һәм шуның өчен мөэмин һәр вакыт үзенең ватанын сагына. Мөэмин кеше дөньяга чит ил кешесеннән дә азрак бәйле. Чөнки чит ил кешесе ул бу аларга бу урын ошарга мөмкин, бу җир ошарга мөмкин, һәм уланда йорт салырга, гаилә корырга мөмкин, төпләнеп калырга мөмкин. Ә инде мөэмин кеше бу дөньяга алданмый, ул инде шушыларның барсында эшләсә дә, омтыла үзенең әйтеп киткәнчә ватанына, җәннәткә. Мөэмин кеше үзенең барасы җирен белүче, ул шунда баруны үзенә максат итеп куйган һәм максатына омтылучы мусафир кебек. Ул әлбәттә йорт та сала, гаилә дә кора, мал да, байлык та җыя, әмма аның аларга булган карашы вакытлыча гына. Аллаһ Тәгалә билгеләгән чикләрдә генә ахирәтне өмет итеп һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә мәңгелек җәннәтләргә ирешү максатыннан гына. Мәңгелек җәннәткә кеше тиешле хәзерлек белән генә ирешә. Хәзерлексез булган бөтен кеше җәһәннәмгә атылачак. Шулай ук анысы да мәңгелек. Шушы ике мәңгелеккә ирешү кешенең җирдәге тормышының ничек булуына карап билгеләнәчәк. Кеше җирдә фәкать сынала гына. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ул үлемне һәм тереклекне халык кылды, йөкләмәләр йөкләп сезне сынамак өчен. Адам баласы тормышка алдана, гаилә кора, балалар таба, балалар үстерә, дустар таба, байлык җыя һәм шулар белән үзәрә мактанша. Әмма бу сорау дөньясында бөтен нәрсә матди байлык белән үлчәнгәндә дөньяга караш динсезлеккә корылган бер вакытта безнең ялгышуыбыз ихтималы бик зур. Мәсәлән, кешеләр дөнья малы өчен берләшәләр, бергәләшеп урлыйлар, талыйлар, үтерәләр, һәм шушы эшләрне эшләгеп кейф сафа корган вакытта алардан да якын дуслар юк, мактаншалар, ничек шушы эшләрне эшләгән вакытта. Әмма күреп торабыз, бер нинең дә золымның да дип әйтик инде ачык калганы юк, хәтта дөньяда әгәр дә суд булып, аларны утыра табашлыйлар икән, кайсы берсенә үлем язасы, кайсы берсенә мәңгелек төрмә бирелгән башлар икән, алардан да душман кеше юк. Һәм кыямәт көнендә дә шулай ук булачак. Бүген көндә инде кемнәр белән дуслашканнар әйтеп булмый кыямәт көнендә ничек булачакларын. Шуның кебек Аллаһ Субхана Тәгалә ризалыгын өмет итмичә башкарылган һәр гамәл, җыйган байлык, дуслар,
Kurban koyla üstürgen balalar Allah karşısına hükümge baskanda Adem balasının şın düşmanları bulacaklar. Allah Teala ayta, Ullah'ta Kur'an bilen gamel kılmagan zalim katı hasretten iki kolun tışar hem aytır. Ni bolur idi? Dünyada peygamberge erip anın bilen hak yolunu tutkan bulsam. Ni ukiniş helak bulup geldi? Ni bolur idi? Felen kafirini dost tutmagan bulsam. Mina Allah'dan Kur'an ingenden son ol mini Kur'an'dan bizdirdi. Şeytan kişini her vakit taşlap gitedir. Bugünkü mine yığılgan ileride uyuşmalarda deyip etkindi. Zor zor meclislerge yığılıp uyuşma yetekçilerini falan falan işlerini maktavlar, onu yaratdılar, onun için dostlar eytüler için el kıyamet günde Adem balasının korkuğundan tınçıgırday bulup kulağına kadar şıbır girge batıp dururlar oldu. İndi femlerşi falan falan işlerge, türelerge bulgan mehabbet, şın mehabbet deyip etkindi kıyamet günde kurulacak. Şulay Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem dünyadaki biz yarata tırgan nerseler turunda aytaz. Sin utirsen sina yoktu birgen, sini utirsen sini cennetke kırtgan düşman, sinin şın düşmanın tügül. Emine uz korunlan yaratılgan balan, hem uz kulların bilen işlep topkan malın, sinin şın düşmanındı. Hem indi birinci karışka anlaşılıp bitmen kök bu hadis. Ahiret bilen, ahiretke hazırlık bilen beylep korasan, dünyalık için iskitkeş faydalı hadis iken kurge bulur idi. Çünkü tırmıştağı düşman senin kimseliklerinin bütüğüne hem senin cennetke yarışına sebep olurga mümkün. Kıyamet günü üzerinin cennetke yarışına sebep bulgan kişini niçin indi şın düşman deyip atap bulsun. Kirisinçe ol kirliğinde ol en yakın kişi bulacak. Hem indi çünkü bine bugün günde düşman senin ol gaybetini söyle, kimseliklerini kure, bulmagan nerselerin senin turdan ite, sana intirli zarar sola, ziyan sola. Hem elbette indi kıyamet gündeki gameller ülkevge solungan vakitte ul bitinde bastırılacak. Sin de ul da hem indi zalimga birleşek bütün nilerin şuşu kişinin günahları, bütün kimçilikleri onlarga birleşek, onun yokşulukları buna birleşek. Şulay bulgaştın ul vakitteki indi mine tağı kubrek bulsun idi, kubrek işleken bulsun idi. İndi şulay tırp tırgan vakitini eğer de kuz aldığına kitirasak bu indi bir de bugün düşmanga düşman ettirip de korup bulmasıydı. Hem indi şulay yok kuz balan da bu hadiste eğitip getirgen şey kıyamet günde senin yanına şın düşman bulup kıyamet günde gelecek. Çünkü kişi bine uylap korasak kuz balasına korata gadelsizlik kursete. Onun maksatı da balasın başkalardan üstünü terbiyeler. Şu sebeple ul üzerinin gaziz balası için ribagada kırırga, zinada kılırga, hem indi rişvette birirge, başkalarını da rencitirge mümkün. Hem indi başlana indi balanı ditsatka bir üden, yokşak ditsatka birem deyip, onlar yokşak mektepke birem deyip, yokşak işke urnaştıran deyip, mine şuranın bütün üstün ota ona indi bala bu dünya için materyal bulgan bu dünya için hazırlı. Hem indi ol nidigine günahka kirip batmaska mümkün şunun için. Hem elbette indi kıyamet gününde ol bala bilen birge bastırılgandan son. Eğer de indi balası da itesek sen niye işledin bunlarını otam anam benim için deyip. Hem ota onası da min şuşu bala için işleyelim mi ona deyip. Uzun cennetke cehennemge otkan vakitte indi eğer de neyken itesek indi. Şuna göre gaziz balası için kılgan günahlar.